Саң сарғайсаң хәбәр сал җилләргә. Hürmetli dostlar, jır моң сөюче якташларыбыз. 1 апрель көлке, шаяру көне. Шушы уңайдан халкыбызны яраткан җырчысы, моңлы сандугачыбыз Даниев Шарафетдинов зур юлларга чыкты аттым дигән 2 сәгатьлек концерт программасы белән Минзәлә район мәдәният йортына килә. Концертның алып баручысы юмор патшасы Илдар Гади халыкны тәгәрәп көлдертергә, кунакларны кичәдә катнаштырып, бик күңелле алып барырга сүз бирә. Бәйрәм тамашасына бүләк итеп 3 билет алучыга 4-нчесе бушлай биреләчәк. Билет хакы 350 сум. Рәхим итегез. 18 сәгатьтә көтеп калабыз. Мин алып китә